Бөтә Союз физик культура советы бынан 25 ел элек Спартак ирекле спорт йәмгыятенең уставын булдыра. Ошо көн советтың туган көне булып исәпләнә. Әйтергә кәрәк, йәмгыять 25 еллыгына ентекле әзерләнгән. Түңәрәк дата уңаеннан сыгарылган медаль сәламәт яшәү рәвешен һәм күмәк мәдәниятте пропагандалаучыларга бирелә. Без Спартактың көйәрмәннәрен байрам белән котлыйбыз. Алар арасында спорт ветерандары, спорт мәктәпләре, учрежденияләр җитәкчеләре күп. Минем өчен Сибай һәр вакыт якын кала. Шуга ла юбилей менән котлау сараһын ошоннан башлавыма шатмын. Истәлекле медаль алучылар арасында Кала Совет депутаттары һәм Башкортстан Республикаһының дәүләт йыелышы Корултай секретариаты хезмәткәрләре бар. Уларның барыһы ла спорт һәм мәдәни сараларда әүдем катнаша. Күптәре олы яшьтә булһа ла, алгы сафта булып, ярыштардан ситтә калмай, яшьтәрне үзләренең артыннан ияртә. Проработал в Сибае. Сибайда 1969 елдан алып эшләнәм. 15 ел Калла Спартак җәмгыяте рәисе булдым. 5 ел Спартаковец физкультура йортын җитәкләнәм. Дөйм алганда минең бөтә тормышым Спартактың спорт офисында үтте. Әлбиттә, хәзер спорт ветерандары әз калдык. Шулай да бирешмәйбез. Спорт ярыштан көтеп барабыз, уңыштарга һөйнәбез. Волейбол, теннис, саңгы ярыштарын бер вакытта калдырмай күтеп барам. Үземә киртәлек исле саңгыла йөрим. Спартак йәмгыяте Совет осыры спорты уңыштарында мөһим роль уйнай. Төрле елдарда, төрле халык-ара аренала меңәрләгән спартакчылар илебезнең данын олимпиадаларда, дөнья чемпионаттарында һәм башка төрле ярыштарда еңү яулап яңгыратты. Дилбәр Султангилдина, Руслан Кумышкулов, Ринат Музафаров, яңалыктар өчен.